Хәерле көн, кадерле укучыларым. Минем алдымда 3 төрле мәддә бирелгән: натрий гидроксиды, хлорид кислотасы һәм натрий карбонаты. Мин аларның өчесенә дә индикатор белән тәэсир итәчәкмен. 2 пробиркага да натрий гидроксиды салабыз. 1 пробиркага лакмус тамызабыз. Ирмә зәңгәртскә керә. Икенче пробиркага фенолфталин тамызабыз. Ирмә зәңгәртскә керде һәм алсу төскә керде. Ни өчен бу төсләргә керә? Чөнки анда безнең гидроксид ионнары бар. Гидроксид ионнары селтәле тирәлекне күрсәтә. Икенче пробиркага хлорид кислотасы салабыз. Беренче пробиркага фенолфталин тамызам. Бернинди үзгәреш тә күрмисез. Икенче пробиркага лакмус тамызабыз. Лакмус тамызгач ирмә кызыл төскә керә. Демәк, беренче пробиркада үзгәреш булмады, икенче пробиркада лакмус тамызгач кызыл төскә керде. Демәк, бу аңлата ирмәдә әче тирәлек икәнлеген. Әче тирәлекне водар ионнары күрсәтә. Өченче пробиркага без сезнең белән натрий карбонаты салабыз. Шулай ук беренчесенә тамызабыз фенолфталин. Ирмә кура җиләге төсенә керә. Икенчесенә тамызабыз лакмус. Ирмә зәңгәртскә керә. Укучылар, карагыз, натрий карбонатында гидроксид ионнары да юк, водород ионнары да юк. Ни өчен шундый төскә керде икән? Бүгенге дәрестә без сезнең белән аны карап үтәчәкбез. Бүгенге дәресебезнең темасы гидролиз дип атала. Яки матдәләрнең су белән реакция керүенгән вакытта нинди тирәлек барка килгәнен тикшерәчәкбез һәм нинди матдәләр барка килгәнен караячакбыз. Тыз эремәләр тәэсирендә индикаторларның төсе үзгәрүен карап үттек. Натрий хлориды лакмуста шәмәхәтсә кала. Чөнки нейтраль тирәлектә лакмусның үзенең төсе дә шәмәхә, һәм натрий хлоридында да шәмәхәтсә кала. Димәк, лакмус үзенең төсен үзгәртми. Фенолфталин шулай төссез булып кала, төсен үзгәртми. Метил оранж үзе кишер сары төстә, шулай төсен үзгәртми. Ә менә алюминий хлоридында лакмус кызыл төскә керә, фенолфталин төссез булып кала, метил оранж алсу төскә керә. Натрий карбонаты тәҗрибәдә күренгәнчә, лакмус зәңгәр төскә керде, фенолфталин кура җиләге төсенә керде, метил оранж сары төскә керде. Индикаторларның төсе үзгәрүе буенча кайбер тызларның су белән реагирлашуы турында нәтиҗә ясарга мөмкин. Ни рәвешле? Мондый күренешне аңлату өчен су молекуласының аз гына булса да водород һәм гидроксид ионнарына таркалуын исәпкә алырга кирәк. Бу ионнар тыз эрегәндә хасил булган ионнар белән бәйләнешкә керәләр. Тыз составында водород һәм гидроксид ионнары белән бәйләнешкә керлек ионнар булган очракта тыз су белән реагирлаша. Тызларның су белән тәэсир итешү гидролиз дип атала. Тызлар гидролизы тыз ионнарының су белән реакциягә кереп, аз диссоциацияләшә торган электролит барлыкка китерүе. Әйдәгез тызлар гидролизын мисалларда карап китик. Кишле нигез катионы һәм кишле кислота анионнан барка килгән тыз гидролизлашмый, чөнки андый тызларның ионнары водород һәм гидроксид ионнары белән бәйләнешкә керә алмый. Мәсәлән, экранда сез натрий хлоридын күрәсез. Ул натрий гидроксиды кишле нигез катионыннан барлыкка килгән, һәм хлорид кислотасы кишле кислота анионыннан барлыкка килгән. Гидролиз бармый, чөнки кишле нигездән һәм кишле кислотадан барлыкка килгән. Водород ионнары һәм гидроксид ионнары белән бәйләнешкә керә алмый. Монда безнең килеп чыган нейтраль тирәлек. Икенче мисалны карап алыйк. Мәсәлән, алюминий хлориды алабыз. Алюминий хлор H алюминий гидроксидыннан барлыкка килгән. Алюминий безнең амфотер катион. Демәк, ул безнең көчсез катионга керә. Алюминий хлориды көчсез катионнан барлыкка килгән. Һәм ул безнең хлорид кислотасыннан барлыкка килгән. Хлорид кислотасы көчле ул безнең. Демәк, шулай итеп, алюминий хлориды көчсез катионнан һәм көчле анионнан барлыкка килгән. Әгәр дә көчсез катионнан һәм көчсез анионнан барлыкка килгән икән, демәк, ул вакытта безнең гидролиз бара. Укучылар, гидролизның катион буенча яки анион буенча барганлыгын билгелибез. Тирәлек билгеләү өчен карыйбыз кешесенә. Безнең монда хлорид кислотасы көчлерәк. Шуңа күрә тирәлек безнең килеп чыга әче тирәлек. Реакцияны язып дәлиллибез.
Суны күрсәтергә була H плюс OH минус һәм без сезнең белән карыйбыз. Мәк водород ионнары монда безнең берәү генә һәм үзенә бер хлорны китереп таштыра. Шуңа күрә барлыкка килә H хлор. Гидроксид ионнары алюминий ионнары белән тоташа. Безнең молекулда тагы 2 хлор ионнары калды. Шуңа күрә безнең барлыкка килә алюминий OH хлор 2. Молекулда кырылмалар тулысынча 0-га тигез булырга тиеш. Алюминий H+, OH-, хлор минус алар монда 2. Тулысынча молекула безнең 0 кырылмасы алды. Хәзер без аларның ионнарга таркатып язабыз. Алюминий хлориды безнең ири. Ул ионнарга таркала. Алюминий H++, H хлор минус. Су ионнарга таркалмый. Шул килеш язабыз. Хлорид кислотасы ионнарга таркала. H+, хлор минус, плюс. Алюминий гидроксихлориды ничек ионнарга таркалганлыгын карыйбыз. Алюминий гидроксиды кишсез булганга күрә, алюминий OH бергә кала. Ул безнең кишсез тутырыклы ион. Кырылмасын саныйбыз. Алюминий H+, OH-. Димәк, кырылма килеп чыга безнең 2 плюс 2 хлор минус. Бертсе ионнарны карыйбыз. Безнең сул якта H хлор минус белән, уң якта хлор бер җирдә минус белән очрый һәм икенче җирдә 2 минус белән очрый. Мәк суммасы килеп чыга H минус белән. Шулай итеп безнең хлорлар кыскарыша һәм кыскарганнан соң калган тигезләмәне язабыз. Алюминий H+, H2O. Водород ионнары калды. Плюс алюминий OH 2 плюс. Тирәлекне күрсәтүче безнең водород ионнары тупланды. Шуңа күрә безнең тирәлек килеп чыга H. Гидролиз ни өчен бара? Чөнки гидролиз барган вакытта безнең алюминий OH тутырыклы кишсез ион барлыкка килде. Шуңа күрә безнең гидролиз бара. Кишсез нигез амфотер гидроксид катионы һәм кишле кислота анионыннан барлыкка килгән тыз су белән реагирлаша, чөнки андый тызларның ионнары гидроксид ионнары белән бәйләнешкә керә алалар. Әши тирәлекне күрсәтүче водород ионнары туплана, кишсез ион алюминий OH2+ барлыкка килә. Шуңа күрә гидролиз бара. Укучылар, әйдәгез алдагы тызны карап үтәбез. Натрий карбонаты натрий гидроксидыннан кишле нигездән барлыкка килгән, кишле нигез катионыннан һәм карбонат кислотасыннан. Карбонат кислотасы кишсез кислота икәнен беләбез. Карбонат кислотасы анионыннан барлыкка килгән. Мен язабыз реакция тигезләмәсен. Натрий карбонаты безнең эрүчән, гидролиз бара. Беренче баскычын язабыз. Мәк суны күрсәтә алабыз. H+, OH- итеп. Водород ионнары карбонат ионнары белән бәйләнешкә керә, гидроксид ионнары безнең натрий ионнары белән бәйләнешкә керә. Безнең монда натрий 2, ә гидроксо группа берәү генә. Шуңа күрә бер натрий, бер гидроксо группа белән тоташа. Натрий OH барлыкка килә. Плюс водород ионнары карбонат ионнары белән ташканга күрә гидрокарбонат барлыкка килә. Гидрокарбонат ул безнең ион. Молекулага әйләндерү өчен аңа 1 плюс җитми. Ул 1 плюсны натрийны үзенә китереп таштыра. Барлыкка килә натрий HCOH. Ионлы тигезләмәсен язабыз. 2 натрий плюс COH 2 минус плюс су безнең ионнарга таркалмый, шул килеш калдырабыз. Барлыкка килә безнең натрий гидроксиды ионнарга таркала. Натрий плюс OH минус ионнары барлыкка килә. Плюс натрий плюс HCOH минус барлыкка килә. Игътибар белән карасак, ике якта да безнең бер төсле ионнар. Натрий 2+, да натрий бер җирдә очрый плюс һәм натрий тагы бер җирдә очрый плюс. Килеп чыкты 2 натрий плюс. Димәк, безнең натрийлар кыскарыша. Кыскарганнан калган язабыз аска. Игътибар белән карасак, безнең монда барлыкка килде гидроксид ионнар. Гидроксид ионнар безнең күрсәтә селтәле тирәлекне.
Шуңа күрә натрий карбонаты гидролизы вакытында безнең гидроксид ионнары тупланды. Селтеле тирәлек барлыкка килде. Һәм барлыкка килде безнең гидрокарбонат. Көчсез тотырыклы анион барлыкка килде. Демәк, шулай итеп натрий карбонатында шулай гидролиз бара. Барлыкка килде безнең селтеле тирәлек. Көчле нигез катионы һәм көчсез кислота анионнан барлыкка килгән тыз су белән реагирлаша. Чөнки андый тызларның ионнары водород ионнары белән бәйләнешкә керә алалар. Гидролиз анион буенча бара, чөнки безнең анион көчсез килеп чыкты. Тирәлек селтеле, чөнки көчле нигездән барлыкка килгән. Селтеле тирәлекне күрсәтүче гидроксид ионнары туплана, көчсез тотырыклы ион гидрокарбонат ионы барлыкка килә. Демәк, безнең гидролиз бара. Укучылар, әйдәгез уртак гидролиз белән танышып бетәбез. Кайбер тызларны ионнар алмашы реакциясын үткәреп, башка тызларның эремәләрен табып булмый. Рүшәнлек таблицасын карасак, без анда сызыктырганнар һәм сорау билгеләп торганны күрәбез. Мәсәлән, мисал итеп месгә алдым. Алюминий хлоридына натрий сульфиды кушкачтан нәрсә барлыкка килгәнен карыйбыз. 2 алюминий хлор 3 плюс 3 натрий 2S плюс 6H2O килеп чыга. 2 алюминий OH эшләтелгән плюс 3H2S плюс 6 натрий хлор. Безнең реакция буенча алюминий 2S3 килеп чыгарга тиеш кебек иде. Алюминий 2S3 тызы рүшәнлек таблицасында минус сызык куелган. Бу демәк ул аңлата су эремәсендә таркала. Шуңа күрә алюминий 2S3 тызы нинди нигездән алюминий OH эшләтелгән һәм нинди кислотадан H2S кислотасыннан барлыкка килгәнен карарга кирәк. Шуңа күрә реакция вакытында алюминий 2S3 түгел, аның гидроксиды һәм кислотасы күрсәтелә. 2 алюминий OH эшләтелгән плюс 3H2S язабыз. Бинар кушылмаларның гидролизын карап үтик. Беренче реакцияда сез күрәсез P хлор 5 плюс 4H2O килеп чыга H3 P4 плюс 5H хлор. Бинар кушылма 2 неметалдан барлыкка килгән. Әгәр дә безнең бинар кушылма 2 неметалдан тора икән, алар кислоталар барлыкка китерәләр. Шуңа күрә фосфор 5 хлоридында H3PO4 ортофосфат кислотасы һәм хлорид кислоталар барлыкка килә. Магний HN2 магний нитридында гидролизын үткәргән вакытта ул безнең тоз сыман матдәгә керә, безнең барлыкка килә магний гидроксиды һәм аммиак барлыкка килә. Металл һәм неметалдан торганда аның берсе гидроксид булачак. Магний HN2 плюс 6H2O килеп чыга магний OH икләтелгән плюс 2NH3. Тызлар гидролизы кайтма реакция. Эремәне җылытканда һәм сыйгайтканда гидролиз көчәя. Кадерле укучылар, без сезнең белән тызлар гидролизы темасы белән танышып беттек. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.